17 август Белорет районында Урал Батыр варифтары 13-сі этнофорумы уда ғайлә елына бағышланған сараудың селектерін студия қонақтары Qaтай ыру вәкілдері Рәнис Рәйісулы Алтынбаев һәм Илдар Тәлғатулы Шарипов менән барлайбыз. Хәйрле иртә, һаумыһығыз. Хәйрле иртә, студия булда күрүгезгә бик тә шатбыз. Безнең осрашуга һүзлек май килгәнегез өчен рәхмәт. Һәм дә инде билдәле Qaтай ырыуы. Бөтәһеле белә тиерлек Qaтай тиһәң таныйдар, кайһы тарафтарда яшәй икәнен. Әдәгел тамашачыларга ла иҫтәренә төшереп үтәйек. Әйдәләр, башла. Qaтай ырыуы ул нисек әйтәм, һибелгән ырыу дип әйткәндә була инде. Төпсөлек шул Qatayдар Белорет районында яшәйдәр, онда Козгын Qaтай, Инер Qaтай, Идел Qaтай. Онан Балақатай районында, шул Кыйгы районында, онан шулай ук Силәбе өлкәһендә һәм шул сит өлкәләрендә Qatayдар осы районда. Силәбе өлкәһендә Олы Qatayдар, Балақатайдар яшәй, Низапетровск, Курга, Коношак районы тирәһендә яшәйдәр алар күпләп. Шулай ук Аргаяш районында 6 авыл бар. Һәм Ялан Qatayдар яшәй Курган өлкәһенең Әлмән районында һәм Сиктәш Сафакүл районында яшәйдәр. Шулай ук Qatayдар беришәр авыл бар Һарытау өлкәһендә, исеме Көтләмбәт авылы Qaтай тип исемле Qaтай авылының һәм Ырымбур өлкәһенең Булат авылы исеме Qaтай авылы, анда менә табындар менән алар бергәләшеп яшәйдәр. Шулай ук Qatayдар безнең Балақатай районында 3-4 авыл, Балақатай тип Бакалы районында 3-4 авыл һәм Туймазы районында 2 авыл бар. Слапта һибелгән ырыу дип әйтүегез дөрес булды. Һәм шулай Урал Батыр варифтары этнофорумы турында һөйләшеп үтеп китәйек. Ул быел 13-нче тапкыр үтә. Ода бит инде һәм ул нимәһе менән үзенчәлекле? 2010 елда без беренче мәртәбә Бирдау авылында шул форумда башлап ебәргәйник. Пробный итеп башлап ебәргәйник. Ул вакытта мен Нефтекама дәүләт филармония директорының Нефтекама артистларынан барып, авылга концерт эшләп, ял эшләп дип һәм йыйынга әйләндердеп. Менә безнең ВКонтакте Qaтай ырыуы дигән сайтта бар, анда безнең фотолар да бар. Без беренче сәхнәне өлкән грузовой машинага эшләп, шулай итеп башлап ебәргән сарабыз инде. Һәм менә Аллага шөкер 13-нче мәртәбә үткәрәбез. Илдар Тәлғатулы, һеҙҙеңсә? Qaтай ырыуы ошо этнофорумы был без йылда үткәреп киләбез һәм аслап та ул бөтен теге яшьләрне йыю, уларда үзенең теге тарихын өйрәнүгә теге кызыксыну уята бит инде. Һәм аслап та менә ярыштар безнең үтеп тора бит инде. Таш күтәрү, Qaтай көрәше, аударыш, һәм Qaтай һылыуы, менә булар яшь Qaтай шундай һәм аслап та был нәйдә көтеп торалар. Ярышта катнашырга теләүчеләр күбәйеп китә. Һәм менә әле улар безгә шылтыраталар, ничек касан килергә була, нимә әйтеп, һәм аслап та был безнең ошо мәдәниятте лә үстерүгә булышлык итә дип әйткәгә инде. Был ни? Һәр яклапта ыңгай яктары күп һәм Рәнис Рәйисулы, мына 13-нче тапкыр үткәрәһегез һәм ошо 13 ел дәврендә, ошо вакыт эсендә нимәләргә игътибар иттегез, ниндидер бәлки хаталар булса, уларны ла эшләп булганһыгыздыр. Башлаганда, башлаганда, снапта менә яңгыдан башланып битендә бит. Хәзер безнең командабыз бар. Безнең 101 кеше менә оргкомитетыбызда бар, 101 кеше. Менә 13 елда без йыелыштык, һәрбер районнардан, һәрбер менә Силәбе, Курган нидерле, вәкилләре безнең менән бар битендә. Һәм менә үзенчәлеге нәмәлә безнең без ел һайын бер ай нәмә уйлап табабыз. Мәсәлән, номинациялар бирәбез менә. Qaтай ырыуының Акакалы дигән номинация бирәбез. Qaтай ырыуының халык Qatayстанның халык йырсыһы дигәндә бирәбез. Безнең беренче йырсы ул булды Раил Өметбаев. Ул үзе Qaтай ырыуы булмаса ла, Qaтай ырыуына гимн язды. Беренче, өченче Qaтай ырыуына килеп, без гимн язып, шуны йырлап, әлегендә ул безнең нәмәһе бар. Ел һайын без бер йыр эшләйбез Qatayдар турында менә. Егетләр һәм кызлар йыр язалар. Qaтай яшьләренә багышлап, Qatayдарның данлы кешеләренә багышлап, ел һайын безнең презентация. Быел да безнең презентация була, ел һайын шул үзенчәлекләре бар. Илдар Тәлғатулы, һез менә 13 елда шул катнаштыгызмы? Беренче ниләрендә булмадым мин. Оннан кушылып киттем шул һәм шул командага инде. Аслап та был үзенә нитеп алды инде. Русста эшләй затянула. Шулай дип йөргә инде эшләп. Аслап та Qaтай ырыуы шул тиклем танылган һәм киң таралган һәм уның гына хас булган йолалар турында ла һөйләшеп үтеп китәйек әле.
Йолалар буенча шул безнең битендә без үзебез шул тау башкортлары битендә тауга бәйләнгән менә без таштар менән менә безнең менә күрше Бөрьян ырыудары менә Бөрьян районында алар ташты ыргыта ат аша битендә менә аларның үзләренең юлы. Безнең бала сактан менә искә калган микән таш күтәрү менә безнең чөнки менә шул таш күтәрү диде без ике бүлеккә бүлеп менә Илдар Талат үзе һәр үзенә апара. Таш күтәрүгә менә снапта теге халык яшьтәр килә. Быел менә без ошо таш күтәрүде безнең хәрби махсус операциялар мәрхүм булып калган Рим Валиуллин истәлегенә эшләйбез. Ул безнең Мәхмүт авылында үткән Катай батыры чемпионы булды. Шулай ул Ботай авылларында кыйгыла булды ул барып. Ул уңа багышлап, шул без саран нидә шул бүлектә аңа багышлайбыз. Чөнки аның тугандары белән һөйләштек. Баллары улы килә катнашырга, менә үзенчәлекле менә һәм безнең үзебезнең балларыбыз менә ошо сараларга ылыгып килә. Менә яшь Катайтян нигә бәйгегә алар үзләре менә килеп, өйрәнеп безнең нидәребезне дәвам итүчеләр инде дип әйтергә була. Залда был бик яхшы күренеш, һәм дә Илдар Талгат улы. Һәдиңсә тагы ла гореф-гадәттәргә тукталганда һәдимәрдә игътибар итәләр нигә? Урал батыр менән бәйләп берлек бит инде. Исламда эпосты караһаң, унда Урал батыр шул таш ыргыткан бит инде. Менә унда ла бар бит инде. Шулай көрәшеп йөргән бит инде, халык өчен көрәшеп йөргән. Менә шуга без Урал батыр менән быел бәйләнек һәм исламда ошо ярыштыла шул Урал батыр менән охшашлыгы бар бит инде. Менә шундайрак иттереп. Чөнки Урал батыр бик көчле батыр булган. Көчле батыр булган һәм исламда ул безнең ошо Белорет районы территориясында булган бит инде, йөргән бит инде. Менә Ямантау уның менән һәм моның каберле шул безнең районда бит инде менә шуга шулай иттереп бәйләп ибәрдек инде. Бәлки моны тагыла артабан үстереп беренисек шул эпос буенча тагы ниндидер үзенчәлектәр өстәренә. Ашы ташка килгәндә ташты ничек кирәк хайлайһыгыз? Әле ул әҙерме? Уның авырлыгы күпме? Бында авырлыгы тип, бында төрле авырлыктагы таштар 5 килограммдан алып, шул 100-гә тиклем килограмм таштар яталар бит инде сәхнә алдында һәм башта һәрбере күтәреп сыга. Ona bir 70 kilogram da үткән ташты күкрәккә тиклем күтәрә, калгандарын башка тиклем күтәреп сыгалар. Шулай итеп бөтен нейді күтәреп сыгырга тиеш. Күкрәккә тиклем. Беренче этапта үткәндәр, икенче этапка китә инде. Анда бер таш хайлана һәм шул ташты алар үзләре хайлайлар. Менә ошо ташны алайык дип. Һәм шулай итеп алар уже кем күбрәк күтәрә, шул еңүче. Сызлап та бик бай һәм кызыклы программа әзерләгәнһегез. Инде концерт өлешенә килгәндә нинди артистлар көтелә? Раил Өметбаев. Безнең ел һайын артистлар безнең бик күп. Раил Өметбаев та килә, Вилдан Яруллин килә. Шулай ук безнең Айназ Малбаев дигән яшь егетебез бар, менә Козгон авылы егете Нефтекамал эшләй. Шуннан Нәркәс Сиражетдинова, Искәндәр Газизов һәм Терминатор баяна күркәмгә Терминатор төркеме, ул безнең Белорет районы сыккан егетләр, рус телендә йырлайлар. Алар менә үзләре бер йыйында Катайстан дигән йыр язып, үзләре иҗат итеп моналар киләләр. Быел номинанттар менә арасында алар да бар инде. Катай районының ел төркеме дигән номинантын бәлки Терминатор төркеме алыр. Кем белә. Һәм дә инде ошо 13-нче тапкыр үткәрелгән форумдар елына бердә генә буламы, әллә башка ердә лә осрашлармы Катайдар? Без 13-нче мәртәбә үткәрәбез. Елына бер үткәрәбез. Эстафета передача безнең менә нимә үзенчәлекле? Без эстафетаны менә авылдан авылга, райондан районга бирәбез. Һәм ул эстафетаны авыл халкы, район халкы көтеп ала. Шул райондар буйлап менә йөрибез. Һәм biz уның маңына сикләнмәйбез. Безнең еңү язы дигән бар. Атайсал проектында без катнашабыз. Ел һайын менә без Белорет районының без Козгон Ахмар авылынан ул эстафетаны алып менә Мышы Азналкин авылына, Мәхмүт авылына бирдек. Мәхмүт авылына, Рысыкай авылына бирдек. Рысыкай авылына былтыр Үткәл авылына бирдек тә. Быел менә Үткәл авылында аны тамамлап, чөнки Үткәл авылы 2 ырыуга бүленә. Бер як ярында Катайдар яшәй, бер як ярында Тамяндар яшәй. Безнең Белорет районы Катайдар яшәми, башка ырыуларда күп яшәй. Һәм менә 2нче елга без ана шул Катай яшьтәре байрамын без Тамяндар белән бергә эшләп, Белорет районы Шыгай авылына бирдек. Менә 9 майда без Шыгай еңү язына 5-6 май Шыгай
Шыгайда матур сара эшләп, адак Шыгайдан икенче бер районга эстафета бирәбез. Менә шундай сараларыбыз бар, май саралары, кышкы сараларыбыз бар. Кышкы менә безнең Бигырслан Султановка район Мигранов дигән безнең егетебез бар Манышта авылыннан, анда без троеборье әйтәбез бит менә һунар лыжаһында йөрибез, ук атабыз, хөңгө ташлайбыз. Менә ул да 2 мәртә үткәрелде. 3нче мәртәбә менә кыш кына була. Безнең шулай елын әйләнә, безнең планыбыз бар. Безнең ана шу Катай РУ ВКонтакте дигән группабыз бар. Анда мәгълүматларда язып торабыз. Безнең әле бүгенге снапта башка розалардан караганда безнең 4500-га yetib килә. Башка розалардан әҙерәк битендә шул контакт нәйләре. Чөнки ана шуны без эшләйбез. Çünkü dürüst eş alınıp barıla demek. Çünkü her vakit aktif vakit, şoya göre әле һеҙҙең ҡушылыусыларығыҙ күп. Билдәртелгәт ул Ҡатай РУ-ның сыҡҡан билдәле шәхестәре тураһында ла һөйләп китегеҙ әле. Беҙҙең Ҡатай РУ-нан бик күп шәхестәр сыҡҡан. Шулай уҡ бына Арыҫлан Мөбәрәков бит инде, Ғали Хәмзин, унан Заһир Исмәғилов. Мына шундай шәхестәр сыҡҡан. Һәм бүгенге көндә лә инде мына беҙҙең Рамил Ғайзуллин, шул Рәис Исмәғилов, Гүзәл Сиддиҡова һәм башҡа тағы ла бик күп шәхестәр бар. Ысынлап та был беҙҙең ер шул таланттарға бай ер тип әйткегә килә инде. Улар Беларусь туран сыҡҡан. Ғөмүмән, мына ялан Ҡатайҙарын күргәндән алһаң, Шәриф Манатов битендә Башҡортостан беренсе хөкүмәте, Ғалимйан Таған битендә беҙҙең мына ялан Ҡатайҙары. Шулай Силәбе өлкәһенең Ҡонашаҡ районынан Абдулҡадир Инан мына беҙҙең нейҙәребеҙ битендә шәхестәребеҙ. Рафаэль Байдавлетов битендә мына Башҡортостан хөкүмәте етәксеһе элек эшләгән. Рәнис Алтынбаев дип тәртип ҡуйыр кәрәктер, Илдар Шәрипов. Һәм шулай 17 августта әңгәмә аҙағында Белорет районында ойоштырылған этнофорумға арыуҙаштарығыҙҙы саҡырып, нимә әйтер инегеҙ, ниндәй теләктәрегеҙ бар? Әлбиттә, был саралар беҙҙең сәғәт Ҡатай һылыуынан башлап китә Белорет районы Ишле ауылына. Менә бөтәһе лә һорайҙар, хатта Белореттекеләр дә һорайҙар. Ишле Ҡоҙашман ауылы ҡайҙа ул тип һораусылар күп булды. Ул менә беҙҙең Сермән менән Межгорье араһында Оло Юлға ауылы бар. Оло Юлғанан 8 генә километр. Сәғәт 8:30-да беҙ Ишле мәҙәниәт йортонда Ҡатай һылыуын бәйгеһен башлайбыҙ. Һәм сәғәт 12-лә яланда, анда эштәр менә бара, Илдар Тырғатулы кисәгенә барып ҡайтты анда, оргкомитет үткәреп, онда беҙҙең сәхнә эшләнә. Һәм сәғәт 12-лә беҙҙең Белорет районының Ҡоҙашман ауылында, Ҡоҙашман бик тарихи боронғо беҙҙең Ҡатай ауылы. Ана шул ауылда беҙҙең 12-нән алып, киске 6-ға айттым, сара була, ярминкә була, һәм бик-бик саралар була, һәм мына беҙҙең ырыуҙашыбыҙ Азамат Заһидуллин тигән ҡортсолоҡ мәнзәлимәстә битендә мына нейҙәр менән, урман неймән битендә дәдәндәре менән, умарталары менән ул анда мастер-класс эшләйсәк, һәм шул нейҙе, дәдәнде шунда ағасҡа менеп күрһәтеп, мастер-класс шунда ҡалдырып китәм тип вәғәҙә итте инде. Бик ҡыҙыҡлы сара көтөлә һәм дә инде һауа шарттары ғына яҡшы булһын тигән теләктәбеҙ. Ҙур рәхмәт бүгөн килгәнегеҙ өсөн һәм дә инде һеҙгә эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Амин, рәхмәт. Рәхмәт.